Ғабдулла Тукай. Бәйрәм бүген. Бар күңеллелек бөтен дөньяда. Бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Бер мөкаддәс хис белән һәр бер кеше хәйран бүген. Уйный сазым да минем. Бәйрәм киен. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Арттыра күрдем кояш гадәттәгедән балкуын. Ул киенгәндер дидем. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Хис итеп һәр җирдә дә бер төрле хуш ис аңкуын. Исле май сөрткән икән дөнья дидем. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Бер теләнче кочаклашкан күреп бер бай белән. Күңеле нечкәргән дидем. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Яр башыннан тыңладым мин бер суның дулкыннарын. Сөйләшәләр үзара. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Тыңладым әкрен генә искәндә бәйрәм көнҗилен. Анысы да сөйли тагын. Бәйрәм бүген.